Карина Ибрахимова ятимлектә үскән яңа фатирны дәүләт ярдәме белән ала. Иң элек ире белән биредәге уңайлыкларны карап чыкты. Җылылык кергән, газ плитәсе яңын турында кисәтүче җайланмалар да урнаштырылган, яшәү өчен бөтен шартлар тудырылган. Хәзер икенче бала алып кайтсак та була инде диләр. Хәзерге вакытта бер генә улыбыз бар, квартира булгач инде икенчесен дә уйларга була. С новосельем нас. У всех по традиции кошка, а мы запускаем черепаху. Камалиевлар гаиләсе фатирына беренче булып Ташбака аяк басты. Яңа торактагы тормышыбыз әлеге җанвар гомере кебек озын булсын дип юрыйлар. Моңа кадәр әлеге гаилә күп еллар дәвамында акча түләп кеше фатирында яшәргә мәҗбүр булган. Юлия 20 ел колониядә эшли, хәзер пенсиядә. 2 бүлмәле яңа фатирында улы белән яшәячәк. Люди как раз перед началом Йортны карап чыктык, аны менә дигән итеп эшләгәннәр. Подъездлары да ялт иткән. Монда төрле хөкүмәт органнарында эшләүчеләр, ятимнәр яшәячәк. 60 фатирлы йортны дәүләт торак фонды программасы буенча 2019 елда төзи башлыйлар. Сафка бастырылганнан соң ул үз вакытында кулланылышка тапшырылмый. Быелның маенда фатир көтүчеләр дәүләт думасы депутатына мөрәҗәгать иткән. Шуннан соң мәсьәлә хәл ителә. Инде бирмәсләр дип уйлаган идек. Депутатка мөрәҗәгать иткәннән соң эшләр китте. Тиз-тиз генә бирергә тырыштылар. Бүген 60 гаилә фатир ачкычларын алды. Шул исәптән 4 балалы Юлдашевларда. Ир белән хатын Менделеевский үзәк хастаханәсендә табиб булып эшли. Фатирга грант итеп ия булганнар. У нас 4 детей. Безнең 4 балабыз бар. Без Менделеевскийга күченеп килдек. Шәһәр кечкенә булса да безгә бик ошый, яшәү өчен менә дигән. Действительно строили долго. Башта бу йорт вакытында төзелеп бетмәде. Аннары аны кулланылышка тапшырмый тордылар. Менә ниһаять кичә биредә яшәргә рөхсәт ителде. Фатир ачкычлары тапшырылды инде. Быел дәүләт торак фонды республика шәһәр районнарында 280 мең квадрат метр мәйданда 161 йорт төзергә планлаштыра. Бу 5159 гаилә яшәү шартларын яхшырта алачак дигән сүз. Алия Хәйретдинова, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.